әзірленген төп шығышны тақдим етеміз коллективіміз білен. Көплеріңіздің мұхтарам аға біздің гимназияда болғаны бар, біргіне тапқырда түгіл. Шуңа күрә бүгінгі конференцияны соңғы елларда милли мәгариф өлкәсендә урнашкан вазгыять, килеп туган проблемалар, аларны хәл итү юлларын барлау юнәлешендә оештырырга булдык. Гимназияның концептуаль принциплары 2017-2018 елгы вакыйгалар яктылыгында нинди үзгәрешләр кичерделәр? Көнүзәк мәсьәләләрне нинди юллар белән хәл итәбез? Чыгышым менә шушы кимәлдә булыр. Birinci, әйдәгез башлап, сүз башында укыту программасы, укыту теле һәм тел укыту мәсьәләсенә тукталыйк. Безнең программаларыбыз гимназияда фәннәрне ана телендә укытып, аларны милли региональ иштәлек белән тутырып, полилингваль шәхес үстерүгә корылган. Мәгариф турындагы законга һәм Россия Конституциясенә буйсынган хәлдә әлбәттә. Башлангыч сыйныфлар, барлык фәннәр туган телдә. Рус теле һәм ана теле дәресләренең саны 8. 2 фәндә атнага 5-6 дәрес. Эшне булай оештыру башлангыч сыйныфларда туган телне тирәнтен өйрәнүгә нигез булып тора. 5-9 сыйныфларда туган телне 5-9 сыйныфларда туган тел атнага 3 дәрес. 2 дәрес тел, 1 дәрес әдәбият. Рус теле әдәбияты уртача 7 дәрес. Инглиз теле тирәнтен, гарәп теле мәктәп компонентыннан. Фәннәрне төп укыту теле татар теле. Фәнни төшенчәләр 3 телдә: инглиз, татар, рус телләрендә бирелә һәм үзләштерелә. Менә башкалабыз Казан. Гаиләләр башлыча рус телле. Балалар җыеп алабыз. Алар рус телле. Эш башланып китә. Татарлаштыру эше. Гимназияда укуның 1-нче ярты елы шушы юнәлештә адаптация ясауга корыла. Әлбәттә, кадрларның әзерлеге монда иң мөһим рольне уйный. Русча сөйләгән балага татарча җавап бирү юлы белән эшләү нәтиҗә бирми. Булай эшләгәндә бала бер кайчанда татарча сөйләшмәячәк. Русча сөйләгән баланы укытучы ишетмәү юлы адаптация чорында үзен аклый, нәтиҗә бирә. Бакчада да эшне нәкъ шушы принцип белән корабыз. Кадрлар бөтен нәрсәне хәл итә. Гимназиябызның төп байлыгы бүгенге көндә кадрлар. Укытучылар коллективыбызның төп 3 сыйфаты булып түбәндәгеләр тора. Беренче, 100% ике телне камил белү. Икенче сыйфат, 30% укытучының 3 тел белүе, калганнарының тел өйрәнү өстендә эшләүе. Һәм өченче сыйфат, үзенең ана телендә укыта алуы укытучының һәм моңа теләге булу. Бездә шушы тип 3 критерий белән тупланган укытучылар коллективы эшли. Бу принциптан аз гына тайпылу да безнең эшебезгә зыян сала. Мәсәлән, бер укытучы тел белмәсә, педсоветның рус теленә күчә башлый, уку йортының рухи бөтенлегенә зыян килә, мөхит какшый. Тик менә андый укытучыларны безгә каян алырга? Ике телле кадрлар әзерләү мәсьәләсенә дәүләттән игътибар юк дип булмый. Игътибар бар. Менә узган ел Казан федераль университетында математика укытырга әзерләү төркеме тупланды дип беләбез. Тик ул төркем белемне Нигызганыч университетның филология институтында ала. Булачак татар теле укытучылары белән. Анда узар өчен уртача 7 баллы 70 балл булган дигән мәгълүмат йөри. Менә рус телле математика укытучылары механика математика факультетында уртача 80-85 балл белән сыналган студентлар. Мантык аңлашылмый. Бу эшнең асылына алдан ук милли мәктәпне зәгыйфләндерү потенциалы салынган. Ике телле кадрларны көчле махсус лабораториялар булган җирдә
иң көчле белгечләр ярдәме белән әзерләргә кирәк югыйсә. Татар мәктәбе укытучысы үзенең әзерлеге буенча күпкә югары булырга тиеш. Чөнки ул үзенең эшчәнлегендә бик күп төрле өстәмә сынаулар аша узарга мәҗбүр бит. Ә менә әле алдан ук база белеме йомшак булган балаларны җыеп алып, милли мәктәпне үз җилкәсенә сала алырлык укытучы үстереп булырмы? Халык бит әйтә, җырларга өйрәтеп, шыпшыктан сандугач ясап булмый. Булачак укытучылар өчен беренче планга даими нигездә практика узу ихтыяҗы килеп баса. Бернинди лабораторияларда бирә алмый торган күнекмәләр, тел практикасы, методик алымнар, шәһәр мәктәбе мөхитендә эшләү күнекмәләре, аларны үзенчәлекле, буларны даими планлы нигездә өйрәтергә кирәк. Шул ук Сингапурның булачак укытучысының мәктәптә практик күнекмәләр алу вакыты уку программасының 20% тәшкил итә. Хәзерге вазгыятьтә полилингваль мәктәп укытучысы мәктәпнең үзен иң яхшы методист укытучылар кул астында өйрәнергә тиеш. Үзебезнең коллективны педпрактика мәйданчыгы була алыр иде дип уйлыйм. 2017 елда бу эш башланган иде. Мәгариф министрлыгы һәм Илшат әфәнде Гафуров стажировка мәйданчыгы идеясын хуплап эштә башланган иде. Әмма бу эш хәзергә үсеш ала алмый тора. Без моңа әйләнеп кайтырга тәкъдим итәбез. Педпрактика концепциясе соңгы 50 ел эчендә торгынлык кичерә. Аны заманга яраклаштыру ихтыяҗы көн-көнлек ачык. Соңгы 30 ел дәвамында коллективыбыз үзлексез милли мәктәп булып кала алды. Вакыт сынауларын лаеклы рәвештә узды. Рәсәй мәгарифендә үзенең лаеклы урынын тапты. Һәр төрле тикшерүләр, югары дәрәҗәдәге кабул итүләр, бөтенесе уңай бәяләмә алды. Бу елда ел нәтиҗәләре үзлегенә дә күп нәрсә турында сөйли. Белемне тулаем ана телендә алып, 4 фәннән 399 балл җыйган кабатлар булса да әйтик, укучыбыз, чөнки кабатларга лаек күрсәткеч дип саныйбыз инде. Баһави Ибраһим бөтен Казанга бердән-бер булып, Рәйсәлдә 1-2 генә укучы рәтенә кирде. 60% чыгарылышыбыз рус телен 80-дән зур баллар тапшырды. Педагогларыбызның тәҗрибәсенә таянып, укытучы формалаштыру, ышанып әйтә алабыз, һичшиксез киләчәктә үзен аклаячак. Милли мәктәпнең үсеше өчен кадрларның үсеше, аларның мәгариф системасын тоемлау дәрәҗәсе, фикер йөртү масштабы бик мөһим әлбәттә. Укытучының профессиональ үсеше өчен диплом алып килгән белгеч белән безнең үзебезнең дә әле мәктәптә тырышу, даими излекле эш алып бару соралачак. Россия генә түгел, дөнья мәгарифе мәйданында үзебезнең лаеклы урыныбызны табу, билгеләү мөһим. Шәхсән үзебез бу максатларны коллективыбыз алдында ачыктан-ачык куябыз. Гимназия һәр төрле алга омтылышка, яңа технологияләргә, идеяләргә, аларны өйрәнеп куллануга ачык. Соңгы 3 елда бөтен коллектив төркем булып, Питер, Мәскәү шәһәрләренең иң алдынгы мәктәпләрендә стажировка уздылар. Парижда мәгариф күргәзмәсендә булдылар. Киләсе уку елында 10-12 кешелек төркемне финнарның мәгариф системасын өйрәнүгә әзерләү эшләре алып барыла. Менә бу чыгышның беренче өлеше иде. Безнең төп уйлануларыбыз залда утыручылар да моның белән килешәдер. Кадрлар проблемасы, укыту программалары һәм башкалар. Икенче мәсьәлә күтәрергә теләгән. Без милли мәктәпкә мөхтәрәм җәмәгать эшчәнлеген башлыча традицияләрне, гореф-гадәтләрне саклаучы оя итеп кенә карауны дәвам итәбез. Һәм нык ялгышабыз. Фольклор белән милли мәктәпне күтәреп булмый. Фольклор мәктәпне 19-20 гасырга өстери башлый. Артка җибәрергә генә ярдәм итә. Әйдәгез 20 гасыр башы яшьләрен, мөгаллимнәрен,
көз алдына келтіреді. Қызмет ету, жәмғиятны өзгерту идеаллары белән янганнар, яшәгәннәр. Тукай иҗатында гына да татар яшьләре өчен устав конституция булырлык юллар бар. Тукай үзе иң асыл үрнәк татар яшьләренә. Диққәткә лайык хәзерге көн татарның яшьләре аңламак, белмәк, тәрәккый мәгърифәт, хикмәт белән әйләнеп һәм нурланып тормакта һәр даим башларын ди ул. Без буларны бер читкә куябыз да, балаларны карга боткасы белән сыйлыйбыз, яки әбием сандыгы кырына китереп утыртабыз. Бию икән, эленке салынкы күлмәк алъяпкыч, музей икән, түргә эленгән, чабата, сускыч, ыскыч. Безнең асылыбыз бит бу түгел. Саклау, үстерү, популярлаштыру процессында приоритетлар башка булырга тиеш. Без бит күн, зәркән эшләнмәләр белән дан тоткан, шуен көмеш койган, булат кырычны уйлап тапкан, урта гасырларда су үткәргеч системасын булдырган халык балалары. Милли мәктәпне 21-нче гасыр буйлап 22-нчесенә алып бару сәләте безнең шул үрнәкләрдә, шул күренешләрдә. Без эшчәнлегебездә шул векторны сайларга тиешбездер. Милли мәктәпнең үсеш векторы киләчәккә юнәлгән булырга тиеш. Милләт сакланышының төп шарты шул. Юкка түгел, Нури Арсланов әле 20-нче гасырда үзенең мәшһүр Атлантида шигырендә узганнардан түгел, мин халкыма киләчәктән урын барлыгын дип язган иде. Киләчәккә йөз тоту милли театрлар, милли музыка сәнгате, милли сынлы сәнгать өчен бик мөһим. Бу өлкәле алар безнең партнерларыбыз. Бу өлкәләрдә дә фольклор белән үсеш юнәлеше үсеш булудан туктый. Юкка гына түгел бит, күп кенә милли театрлар тамашачысыз утыралар. Аларга да тәнкыйтьчеләр яки руслашырга, яки үләргә дигән язмыш юрый. Әлбәттә, милләтнең киләчәге иң беренче чиратта милли мәктәбе, аның тулы эзлекле төзек системасы булмауга бәйле. Бакча, мәктәп, вуз. Бу система юк икән, милләт телдә саклана алмый. Аларның яшәү көннәренең саны гына төрлечә булырга мөмкин. Димәк, җәмәгать, бүген әлеге мәсьәләне теге яки бу якка үзгәртүчеләр ул без, милли мәгариф лидерлары. Әмма без ялгыз түгел. Безнең һәр кайсыбызның карамагында йөзләгән мөгаллим, меңләгән укучы, әти-әни. Милли мәгариф арбасының тәртәләрен каермыйча киләчәккә борый. 21-нче гасыр азагында сәхифәләр тузып юкка чыккан чорда да безнең балаларыбыз, без менә, без бар, булганбыз диярлек булсын. Бу күтәрелгән икенче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә. Менә 22-нче елдан мөхтәрәм җәмәгать инглиз теле буенча көрәшә. Бик мөһим. Без бу вакыйгага инде әзерләнә башларга тиешбез дип саныйм. Менә милли мәктәпләр, беренче чиратта. Лицей-интернатлар моңа әзер. Аларда элек-электән инглиз теленә зур игътибар бирелә. Менә татар гимназияларына безгә монда әле тырышасы бар. Хәзердән үк инглиз теле буенча гаиләләрдә балаларга интернет ресурслар ярдәмендә тел өйрәтүне гамәлгә куярга, өстәмә пособиелар алырга, класстан тыш уку өчен кызыксыну тәрбияләргә кирәк. Шәхсән үзебезнең гимназиядә Кембридж дәреслекләре буенча укыту технологиясын кулланабыз. Кадрлар проблемасы хәл ителгән. Бүген сезнең бу мәсьәләдә сорауларыгыз булса, бөтен сорауларга тәнәфестә дә, башка вакытта да сез якын килеп сорый аласыз. Илнур Гомарович биргән ул аңардан, әле күрмим, әле генә чыккан. Без бу мәсьәләдә тәҗрибә уртаклаша алыр идек сезнең белән, мөхтәрәм җәмәгать. Кадрлар мәсьәләсе дә хәл ителгән. Аларга стажировка оештыру буенча җитди эшләр алып барабыз, инглиз теле буенча.
18-19 ел нәтижелерimiz нашар түгел. Менә Илнур Гомарович күрсеннәр әле. Тәнәфестә бездәге тәҗрибәне Илнур Гомарович яктырта ала. Шәхси сораулар буенча. Әмма безнең гимназиядә да хәзергесе бүгенге көндә инглиз теленнән егы нәтиҗәсе уртача бал зур булуга карамастан, бу бит предметны сайлап алган балалар бирәләр. Алар зур булырга тиеш дә. Ә менә 100% биргән вакытта безнең әле уйлыйсы, эшлисе эшләребез бар, проблемалар юк дип әйтә алмыйбыз. Бу милли мәгарифнең йөзен саклау өчен һәм күтәрү өчен кирәкле фактор. Менә өченче мәсьәлә итеп шушыңа игътибар итәргә уйлаган идем. Дүртенче мәсьәлә. Дәреслекләр мәсьәләсе. Без бүген бу турда фикер алышырга тиешбез. Бу хәзер милли мәктәп җитәкчеләр алдында беренче планга чыгып басты. Федераль исемлектә ни кызганыч, безнең татар теленә сүзгә сүз, үтергә үтер тәрҗемә ителгән дәреслекләребез хәзергә урын ала алмый. Димәк, алар автомат рәвештә кулланма дәрәҗәсенә төшәләр, пособие. Шулай итеп, ОГда балаларыбыз татарча текст сорый алмаячак. Мәсәлән, быел безнең 9-нчы сыйныфлар 100% ОГны татар телендә тапшырдылар хәзергә. Бу быел узды. Әмма математикадан да дәреслекләр, тәрҗемә дәреслекләр федераль исемлектә юк. Киләчәктә бу узмас. Әле 17-18 елда кергән законнар нигезендә үзгәреш кичермәде хәзергә бу мәсьәлә. Киләчәктә безнең балаларыбыз татарча текстлар сорый алмаячак. Баланың партасында һәм портфелендә ана телендәге дәреслек ятмый торып, телне саклау турында сүз алып бару мөмкин түгел. Милли мәгарифнең какшамас нигезе фундаменты ул ташка язып калдырылган әлифба. Ягъни дәреслек, димәк, ана телендә фән укыту. Без быелгы уку елында ситуациядән ничек чыктык соң? Без буларны кулландык, татарча дәреслекләрне, тәрҗемәләрне. Әмма без эш программаларында җәмәгать электрон русча дәреслекләргә сылтамалар ясадык. Эш фән буенча монда проблема чыкмады. География, физика, биология. Башка фәннәр буенча проблема туды. Безнең тәрҗемә дәреслекләребез просвещение басмаханәсендә чыккан. Ә просвещениеның электрон дәреслекләре түләүле. Дәреслекләр линиясын бузып булмый. Быелгы быелга җәмәгать тикшерү килмәде. Алга таба бу эш шомагына бармас дип уйлыйм. Киләсе уку елыннан бу проблеманы хәл итәргә кирәк булачак. Бүгенге безнең конференциябездә министерство хезмәткәрләре бу мәсьәлә белән эш итә торган, бу мәсьәләне карый хезмәткәрләр монда булудан файдаланып, без бу проблеманы яңгыратырга уйладык. Монысы өчен шулай игътибарыгызга рәхмәт. 2019 елда законга кертелгән үзгәрешләр укыту телен сайлау хокукын ата-анага бирә. Алар 1-нче сыйныфта, 5-нче сыйныфта гариза язалар. Әти-әниләр белән хәзер гариза язу процессын эшләндеме, эшләнде өчен генә алып бару яшәү белән үлем арасына тиң. Беренчедән, татар мәктәбендә укыту теле татар теле түгел икән, ул инде милли мәгарифең юк дигән сүз. Тик әти-әни процессны эшенә кереп, үзәгенә үтеп кереп аңларга тиеш. Бүгенге җәмгыятьтә полилингвальлеккә ихтыяҗ зур. Интернет ресурслар, өстәмә әдәбият, рус һәм инглиз телләрендә. Димәк, укыту процессына күп яклап, дөнья масштабы кысаларында якын килергә кирәк. Укыту хәзер полилингваль генә була ала да инде. Мисал өчен, укыту программаларының үзендә үк рус әдәбияты, рус телендә, чит ил әдәбияты авторның оригинал телендә бирелә икән, кадрлар булганда, безнең үзебезнең рус теле укытучыларының 5 укытучының 3-се инглиз телен беләләр, алар чит ил әдәбиятын оригинал телендә бирәләр.
Дусларым, татар гимназиясында укыту теле итеп, әти-әни татар телен сайларга тиеш. Полилингваллек үз максат була алмый самоцель. Полилингваллек табигый рәвештә балаларыбыз тормышында үз урынын алачак. Монда шик юк. Полилингваллек мәгариф системасында үз урынын табигый рәвештә алырга тиеш. Естественным образом. Ягъни ана теле базасында башка телләр өйрәнү юлы белән. Тел өйрәнүдәге табигыйлекне шулай аңларга кирәк. Без шулай аңлыйбыз. Әйе, ана телен белмәгән кешеләр чит тел өйрәнә ала. Сүздә юк. Әмма ана теле фундамент булып торганда, баланың генетик мөмкинлекләре, тарихи хәтере, нәсел хәтере дә эшкә җигелә. Нәтиҗә күпкә яхшы һәм өстәмә эффектлар күпкә күбрәк була. Гимназиябыз балалары ана телен яхшы белү нәтиҗәсендә берничә төрки телдә сөйләшә, аңлаша алачаклар. Төрек, казак, үзбәк, уйгыр телләре. Укыту планына мәктәп компонентыннан гарәп теле керә, өйрәнәләр. Түгәрәк буларак Кытай телен бирәбез. Инглиз теле лаеклы урын алып тора. 100% сыйфат белән бу елда имтиханнарын тапшырдык. Шулай итеп гимназиябызда татар, рус, инглиз, гарәп, төрек, Кытай телләре өйрәнелә. Нәтиҗәдә балаларның аралашу телләренең саны табигый рәвештә күпкә артып килеп чыга. 5нче мәсьәлә без күтәрергә теләгән бүген. Ул туган тел итеп татар телен сайлау мәсьәләсе. Бу безнең бөтенебезнең алдына килеп басты. Безнең балаларыбызның күбесе рус телле мәктәпләрдә белем ала. Шәһәр балалары, башка төбәкләрдәге, башка шәһәрләрдәге балалар. 2017 елның көзендә булган прокурор тикшерүләреннән килеп чыккан төп нәтиҗә безнең милләт өчен аяныч булды бит. Ялгышмасам 33% әти-әни туган тел итеп рус телен сайлады. Гомумән алганда республикада. Мәгариф системасы алдында ата-аналар белән эшләүнең яңадан-яңа формаларын, аларны инандыру өчен яңадан-яңа көчле фактларны күтәрү сорала хәзер. Татар әнинең автомат рәвештә туган тел графасына рус теле дип язып куюы белән килешү дә, канәгатьләнү дә ярамый. Бу фаҗига, милли фаҗига. Моның белән килешү ул безнең профессиональ вазифаларыбызга хыянәт итү. Тарих тегермәне тартып бетерә алмаслык хыянәт булыр иде. Ярый хуш. Менә укучыларны барлык фәннәрдән ана телендә укытып, рус, инглиз телләрен әйбәт итеп бирергә тырышып, башлангыч мәктәп, төп гомуми белем мәктәбен тәмамлап, балаларыбыз 10нчы сыйныфка килеп җитә. ФГОС буенча 10-11 классларда ана телендә укыту юк. Без яңадан туган телдә укыту, туган телне укыту дигән ике милләтебез өчен глобаль сорауга килеп чыгабыз. Безнең гимназиядә бу сораулар ничек хәл ителә? Шуңа тукталам. Беренчедән, туган телне укыту. Туган телне укытуны профиль буларак алып бара алабыз. Без бит татар мәктәпләре. Туган тел безнең профиль буларак укытыла. Икенчедән, туган телдә укыту. 10-11дә полилингваль укыту шигаре астында оештырыла ала. Инглиз телендә кайбер предметларны укыту кебек ул. Шулай итеп ана телендә укытуны дәвам итү өчен юл ачык була. Быел без бөтен аңлатмаларны шушы кимәлдә бирдек. Бит шул 9-га кадәр ана телендә белем биргән педагог 10нчы классның 1 сентябрьннән ана телен ишекнең икенче ягына төртеп чыгара да, ана телен оныттыра да алмый. Бары фән өйрәтүдә терминнар базасын 2-3 телдә бирү юлы белән эшләп китә. Терминнарны инглиз телендә дә бирү укытуның психологик фонына уңай нәтиҗә ясый. Әйтик, укытучы дәрестә кем белә балалар? Бу термин инглиз телендә ничек булачак?
Мындай сурауны қойып оқытушы баланың фикірлеу шеклерін кеңейтті. Балаға білім алуда шеклер жоқ деген фикірге ишара ясый. Физика, математика, химия фәннәрендә терминнар күбесенчә инглиз телендә. Укытучының шушы сорауны тиешле урында, тиешле моментта бирә алуы зур әйбер, зур методик алым. Укытучы үзе дә инглиз телен белә икән, бөтенләй яхшы. 6-нчы мәсьәлә пункты ул 5 көн укыту мәсьәләсенә караш. 5 көнлек атна мәсьәләсе. Без бүген шушындый зур җыелышта мөхтәрәм җәмәгать, абруйлы, җитди кешеләр беренче карашка бик гади күренгән психология мәсьәләләре буенча фикер алышабыз. Кирәкме бу? Әлбәттә кирәк. 2017 елның көзендә башланып киткән вакыйгаларда Россия мәгарифендә алып барыла торган үзгәрешләрдә нәкъ менә берсе артыннан берсе әйтелгән гади генә сүзләр, законга кертелгән сизелер-сизелмәс штрихлар, булыр-булмас төзәтмәләр, бөтенесе ахыр чиктән милли мәктәпләрнең, милли телләрнең тамырына чапты да инде. Менә яңа бер мисал. Соңгы көннәрдә бөтен кеше тарафыннан сөйләнә торган 5 көнлек укыту атнасына күчүне сорыйлар кайбер әтиәниләр. Әтиәниләр җәмәгатьчелеге. Асылда бу хәл укыту планнарыннан полилингваллек нигезе булган милли телнең тамырына тагын китереп сугачак. Беренчедән 5 көнлек уку атнасына күчү гомумән мәгарифкә зур зыян салачак дип уйлыйбыз. Җәмгыятьнең үзенә үк кабыргасын куячак. Шимбә көнне илә утырып калган балаларның күбесе урамны, гаджетларны, эшсезлекне сайлаячак. Әтиәниләрнең яртысы гына, 50% гына шимбә көнне ял итә. Калганнары эшли. Ял итүчеләр арасында бала белән шөгыльләнүчеләре аз. Бармак белән санарлык кына. Үз парамагына куелган бала хәзер яки урамда, яки кайда виртуаль дөньяда. Икенчедән, психология кануннары буенча баланың иң нык аруы пәнҗешәмбегә туры килә. Шимбәгә түгел. Җомга шимбә көннәрендә инде бала икенче сулыш белән укый башлый ала. 5 көнлек атна булганда, ял итү көне пәнҗешәмбе булырга тиеш кебек килеп чыга. Өченчедән, шимбә көн уку көне булганда, җомга көннең нәтиҗәлелеге бермә-бер арта. Шимбә җомганы коткара. Чемоданное настроение дигән әйбер бар халык телендә. Бала җомга көнне әле бүген дәрестән соң авылга чыгып чабабыз әтиәни белән дип утырмый. Дәрес тыңлый. Кайта җомга көнне. Иң мөһиме 5 көнлек уку атнасына күчү. Гимназия, лицей кебек уку йортларының уку программаларын шул ук полилингваллекне дә зәгыйфләндереп, гади масса күләм мәктәп дәрәҗәсенә төшерәчәк. Укытучыларга түләнә торган азмы күпме өстәмә түләүдә бер ставкага барбер 1,5 чамасы сум турында сүз бара. Алар юкка чыгачак. Тагын бик күп минусларны санап булыр инде. Без бүген баланың һәм укытучының эш ташлау юлларын түгел, баланы ардырмыйча, кызыксындырып укыту, укытучының иҗади эшләп тормышта үзен табу юлларын уртага салып сөйләшергә тиешбез. Шулай да 6 көнлек укыту атнасын оештыруда мәктәпләр тарафыннан, безнең тарафтан да кимчелекләр, хаталар җитәрлек ясала. Мәсәлән, шимбә көнне ише бирмәү кагыйдәсен үтәп бетермибез, җәмәгать үтәмибез дип ышаныр итәргә дә була. Контроль эшләткән көнне шулай ук ише бирелергә тиеш түгел. Бер көндә 2 фәннән язма контроль эш була алмый. Бәйрәм алды көннәренә аерым якын килү кирәк. Расписание төзү кануннарын тиешле дәрәҗәдә үтәп бетерү, битермәү кебек сәбәпләр, әлбәттә, булар бөтенесе
Әтиәниләрдә Риза 5 көн даулауларының нигезендә бәлки шушы сәбәпләр дә урын алып тора торгандыр. Безнең үзебезгә дә уйланырлык әйберләр күп. Чыгышымның бу ахыргы җөмләсе иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Безнең үзебезгә дә уйланырлык әйберләр